الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи ва салламны Мәккәдән қуып шығарғаш, ол шундай матур сөздер әйткән иде. Шынлыкта ди, син иң әйбәт һәм Аллаһның иң яраткан җире. Һәм әгәр дә мине кумаган булсалар, мин китмәс идем. Ат-Тирмизидә килә хадис. Әлбәттә, Пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям кире кайта. Әлбәттә, аскары белән. Һәм менә шунда шул Мәккәгә кергәч, бер кеше кулында Кәгъбәтулланың ачкычы була. Аның нәселе менә шул Кәгъбәтулланы саклаучы булалар. Һәм ул кеше әйтә, ул исеме Усман ибн Тальха. Тальха улы Усман. Ул әйтә, мин Мухаммад пайгамбар итеп кабул итмәдем, мин анарга ышанмадым. Соң ничек мин анарга ачыкларын бирим дип, бу җигрип китә. Ачыклар арада алада һәм кача. Шул вакытта Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, ла фатан илля Али. Ягъни бездә көчлерәк Алидан да кеше юк. Яшь җигит һәм Галигә аны куып җитеп, шул ачкычны алып килергә куша. Хәзер Гали моның артыннан йөгерә, моны тота, кулын бөгә һәм ачкычы белән бергә Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям янына китерә. Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям алга ачкычын, Кәгъбәтулланы ача. Анда кергәч 2 рәкъәт намаз укый. Аннан соң бер Кәгъбәтуллада бер аят ингән иде. Менә шул аят иңә. Һәм шул аятта әйтелгән: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Инналлаһа яъмурукум ан туаддул аманати иля ахлиха." Хактади. Аллаһ субхану ва тааля Аллаһ бирелгән мөлкәтне, ягъни аманатларны, аларның хуҗаларына кире кайтарга куша дигән аят иңә. Бу, кардәшләрем, Ан-Ниса сурасы 176 аят. Моннан соң Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям Алига ачыклык бирә дә әйтә, бар, Усманга кире кайтар ди. Әлегенә тегеннән алды, хәзер Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям шул аят ингәннән соң, тагын бер тапкыр әйтәм, хакта ди Аллаһ бирелгән мал-мөлкәтне, аманатларны аларның хуҗаларына кайтарырга куша ди. Демәк, монда ачышын бирә дә, бар киле Усманга бир дигәч, Али килә дә Усманга әйтә, Усман әйтә, әлегенә миннән көч белән алдың, хәзер кире кайтарасыңмы инде? Шул вакытта Али матур сүзләр әйтә. Аллаһ субхану ва тааля синең өчен аманатларны кайтарга дигән аят иңдерә ди. Һәм моннан соң әле Усман ибн Тальха әле мусульман түгел. Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, сездән берәр кеше алса ачкычларны, ул залим кеше генә, гаделсез кеше генә алачак. Һәм бүгенге көндә Кәгъбәтулланың ачкычлары менә шул нәселдә, патшада түгел, менә шул нәселдә калган. Шуңа кардәшләрем, нинди әманәт булмасын, безгә бер әйбер калдырдылар микән? Әҗәткә биреп тордылар микән? Аларны кайтарырга кирәк. Күпме ел узмасын, ул кайтару безнең истебездә. Онытылды, калды дип уйламагыз. Ул безнең истебездә. Чөнки бер вакытны саны беләсез, шундый кеше бар, Сурака исемле, Сурака бин Малик. Ул вакытта Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям Мәккәдән Мәдинәгә качып киткән иде. Шул вакытларда. Һәм бөтен кеше эзләп йөриләр, кая Мухаммад дип. Кем тапса, шунларга 100 дия бирергә әзер иделәр. Һәм Сурака бин Малик бер сөйләшеп торганда бер кеше әйтә, "Мен анда ди 3 күләгә күрдем ди. Олар Мухаммад булгандыр. Аның артыннан барам" дигәч, Сурака бин Малик ялганлап әйтә, "Юк, ул алар түгел ди. Мин аларны беләм, алар миңа таныш кешеләр" дип, үзе иң яхшы атын ала. Ул үзенең сөңге копье дигән мәгънәдә, үз копьесын ала.
Һәм әлбәттә Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи артыннан китә. Инде Пәйгамбәребезне куып җитәм дигәндә, аякларын атның беренче, ягъни алдагы аяклары баталар. Бер тапкыр. Ана тан куып җитәм дигәндә, тан баталар. Шул вакытта Сурака бин Малик әйтә: "Минди фа'алимту анна лаху ша'n." Мин менә бу Мухаммадта миссиясы бар икәнлеген аңладым ди. Ул гади кеше түгел. Шуннан соң әйттем: "Аллаһ белән ант итәмен, миңа сезгә килергә рөхсәт бирегез, сезгә тимим" дигәч, Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәллям: "Әйдә кил." Килгәч, шул вакытта Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, карагыз ни сүзләр: "Мине калдырсан ди. Мин сиңа Хасроиның муйнса ожерелье дигән сүз. Бирәм ди." Әле карагыз, ул кача бит инде. Аны тотарга әзер. Ул шундый вәгъдәләр бирә. Без мәсәлән кайдыр качабыз. Һәм мин әйтәм, "Мен сиңа алып бирәм, әгәр дә мине тотмасалар, мин сиңа алып бирәм." Ана теге берәр биек, ягъни әйсә берәр хөкүмәт башлыкның берәр алтынын алып бирәм дисәң, ул бит көлке була. Ләкин Сурака бин Малик монарга ышана. Ярый ди, хәзер нишлим ди. Шул вакытта Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Мине эзли торган кешеләрне читкә юнәлдер." Хәзер 20 ел примерно, 20 ел узада, моннан соң Персияны алалар. Шул Хасроиның муйнсасы Гумәрдә була. Һәм Сурака бин Малик әле картайган бит инде килеп шул Гумар ибн Хаттаб янына, һәм тирдә язылган сүзләр: "Аллаһның ишесеннән бу кешегә шул муйнсасын Хасроиның бирегез" дип. Һәм Гумар ибн Хаттаб ниши? Бирә. Шуңа күрә күпме еллар узмасын. 20 ел булсынмы, 30 ел булсынмы, әгәр дә эшләребездә берәр әманәт бар икән, үтәлмәгән вагъда бар микән? Әгәр дә без, кардәшләрем, әманәтне алмадык, өстебездә түгел, бер нәрсә тиеш түгел. Әгәр дә без әҗәткә алмадык, тиеш түгел, бер кемгә бер нәрсә. Әгәр дә без вагъда бирмәдек, без тиеш түгел. Ләкин әгәр дә без әманәтне алдык, инде тиеш. Әгәр дә берәр кешегә вагъда бирдек, без тиеш. Әгәр дә берәр кешедән әҗәт алдык, без, кардәшләрем, тиеш. Шуңа күрә бу дөнья узада китә. Әгәр дә әманәтләрне кайтармасак, кардәшләрем, әгәр дә вагъдаларны үтәмәсәк, бу дөньяда да күбрәк юалтырбыз бәлки, һәм киләчәктә дә әле җавап бирергә туры киләчәк. Һәм ахырда бер алимның сүзен әйтәм. Ул әйтә әманәт турында: "Хакыйкатьтә ди, намаз ул әманәт, үлчәү ул әманәт." Һәм күп әйберне, кардәшләрем, әйтеп үтте. Соңында әйтә: "Һәм иң зур әманәт ул бирелгән, яисә әҗәткә бирелгән мал һәм әйбер. Әгәр дә бирелде икән, кайтар. Чөнки кайтарынча кадәр һәм гафу иткәнчә кадәр шул кеше тарафыннан ул синең өстендә." Аллаһ субхана ва тааля һәр беребезгә дә безгә биргән әманәтләрнең хакларын үтәргә һәм аларны кайтарга насип иләсә иде. Бу дөньяда эшләребезне бетик, ахирәткә калмас өчен. سبحانك اللهم لا إله إلا الله العظيم الحليم